Xayrı kеш, Cuma gününün mühim yoğunlukları bilen efirde Tatarastan haberleri programısı stüdiyada Fəniz Kamal işli, çıkarılışının tüp temalarına kuşabız. Bugün Yeşil Üzende Kup Profilli Sırxavxana Yanga Sport Zalı xalq için öz eshiklerini açtı. Zor bayram 330 yıl elek. Manda mına sizden şuşa poselok kelip şaqqan. Bugün Rüstem Minnixanov Yeşil Üzenge iş seferi barışında tağın nindi sosyal obyektlarını kullanılışqa tapşırdı. Rüzel Şaripov görüp qaytdı. Yıllar olsa da batırlıkları unutulmay. Onların ruhları tanış bulsa neydi? Onların buna iske alı bizning buruşumuz. Musa Jalil hamanın kürəşdaşların bugün neşik iske aldılar. Bu haqda İlgiz Şakurov. Onların tüp baylığı gailem. Tıl yaxşı болады дейш. Tıl güçlü bulsa bir davida suluшу bola. Respublikanın urnan gailələrin hürmetli tantanasından Gülnaz Seyfetdinova. Bugün Respublikadagi eng zo'r ham burungi bistalarning birisi Vasilyeva 330 yillığın belgilab o'tdi. Ul Yeşil Üzen rayonunda o'rnashgan ona negiz 17-asrda solingan bo'la. Birida hozir 17 ming kishida yashay olar uchun 6 bolalar bog'chasi, 2 maktab, shifoxonalar xizmat ko'rsatadi. Most Poyezd 33 deb atalgan предприятиеләрдә бар. Bista xalqın yubileyi bilan qutlarga bugün Rüstem Minnixanov keldi. Yeşil Üzenge ish safari vaqtida Tatarastan raisi boshqa turak punktlarga da bardi. Avullarni shahar etgan yangi obyektlar haqida Rüzel Şaripov. Vasilyeva bistəsinin Lesi Kombinat Parkı onu 2021 yıldan birle tüzükləndirələr. Bu yıl yor boyunca qazlandırğanlar bundan açılған manzaranı Rüstem Minnixanov da көріп кетті. Parkны 2 юбилейға туры кетіріп açtılar. Bu yıl Yeşil Üzen rayonu ұйышуға 65, Vasilyeva bistəsinə 330 yıl bula. Қазір ул Татарстанның ең зор бистәсе санала. Мұнда 17 мыңнан артық кіші яши. Zor bayram 330 yıl elek. Manda mına sizden şuşa poselok kelip şaqqan. Elbette ol Tataristanның гына түгел, Россиянең bir матур орыннарының birisi. Была принята отдельная специальная программа социальной. 2021 елда Васильева бистәсендә уңайлы мөмкинлекләр булдыру өчен махсус программа кабул ителгән иде. Аның нәтиҗәсе күзгә күренеп тора, әмма эшлисе эштә күбәле. Балалар бакчасы, ЗАГС, башкарма комитет биналары кирәк. ЗАГС, исполком и так далее, и так далее. Рөстәм Миңнеханов район үсешенә зур өлеш керткән шәхесләргә дәүләт бүләкләре тапшырды. Айдар Гыйбаддинов фидакар хезмәт өчен медальясе ул гомеренең 40 елын халыкка хезмәт күрсәтүгә багышлаган. Шифаханәдә эшли. Бүгенге көндә без республика халкына, Зеленодольск районына, поселок Василов халкына сәламәтлек кертүдә бик зур эш куябыз. Бик шат. Минем эшемне булай зур бәя белән биргән өчен. Он до Берлина дошел. Монысы Мостапоезд предприятиесе биредә тимер юл аша товар ташу белән шөгыльләнәләр, тимер юл аша күперләр төзиләр. Узган ел хезмәткәрләре 4 меңнән артык вагон бушаткан. 2022 елда шул товарларны саклау өчен складларны төзекләндерәләр. Монда Васильева сәнәгате белән танышканнан соң Рөстәм Миңнеханов Николай Волоснов исемендәге кадет мәктәбенә дә барды. Татарстан рәисенең киләсе тукталышы Васильевадагы Дуслык дигән яңа спорт залы. Бу бистәдәге 3нче, райондагы 354 спорт объекты. Елына 220 мең кеше кабул итә ала. Здесь идет очень активно поддержка и развитие спорта. С нашей стороны, со стороны республики тоже делается немало. Последние годы ряд серьезных объектов было построено здесь. Бер урында бик күп спортивный деятельность ойнап та була, футбол, волейбол, баскетбол. Без бик шат. Яңа спорт үзәгенең нәкъ менә Ленин урамында ачылуы юкка гына түгел, чөнки соңгы арада монда яшьләр күпләп күченә башлаган. Шулай ук биредә яңа коттедж бистәсе һәм инде күп фатирлы йортлар салына. Шуңа күрә әлеге объектка ихтыяҗ аеруча зур була. Хәерле сәгатьтә, добрый путь. Бүген Осиновда яңа сырхауханәне дә кулланылышка тапшырдылар. Хәзер яңа Тура, Воронина, Новониколаевская бистәләрендә яшәүчеләргә медицина ярдәме алыр өчен район үзәгенә барырга туры килмәячәк. Такой крупный уже центр. И ездить куда-то в Васильево, Зеленодольск, конечно, ну и срок оказания доступности доктора до больного, он тоже должен быть такой, чтобы оказать вовремя
необходимую поддержку. 3 катлы бинаны 1 елда төзиләр. Сәламәтлек саклау илкүләм проекты буенча 675 миллион сум акча бүлеп берилгән. Авыруларга бик шундый авырлыклар тудыра иде. Алар ничә транспорт белән килергә тиешләре Яшел Үзәнгә, анда язылырга тиешләре иде исследованиягә. Ул вакыт уза, ничәдер көннәр узадыр. Бу шундый җайлы булды инде. Кешеләргә бик рәхмәтле булырлар дип уйлыйм. Республика рәисе биредә нәни пациентлар белән дә аралашты. Соңгы 6 елда монда яшәүче балалар саны 1000-гә, ә алулар 3000-гә арткан. Бик оборудование и вообще поликлиника бик матур. Сырхаукана көненә 400 кешене кабул итә ала. Аларга монда 26 табиб хезмәт күрсәтәчәк. Яшел Үзән районыннан Рүзәл Шарипов, Алмаз Зияддинов, Игорь Романов, Рамил Шайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Бүген Казан Кремлендә республиканың урына гаиләләрен хөрмәтләделәр. Елдагыча күркәм гадәт буенча Татарстан рәисе Рөстәм Миннеханов һәм аның хатыны Гөлсинә Миннеханова исеменнән тантаналы мәҗлес узды. Республиканың төрле район һәм шәһәрләреннән 47 гаилә чакырылды иде. Күп бала тәрбияләүчеләр, ярты гасыр бергә яшәүчеләр, гаиләләре дә, хезмәтләре дә үрнәк парлар. Кайберләре бүген дәүләт бүләкләренә ия булды. Бу Адан Самирхановлар өчен бу аеруча истәлекле вакыйга. Нәкъ 28 ел элек бу көнне гаилә коралар. Ире табиб, хатыны архив хезмәтендә. Сөенеп эшкә бара, сөенеп өйләренә кайта торганнардан алар. Гаилә өчен яши торган, гаилә өчен тырыша торган, эше өчен бик янып эшли торган кеше. Аллага шөкер, миңа бик каты тормышымда мин уңдым Рөстәм белән. Тыл яхшы булыр диш. Тыл көчле булса, передовыйда сугышы була. Республика көне алдыннан Рөстәм Миннеханов һәм аның хатыны Гөлсинә Миннеханова исеменнән үрнәк гаиләләрне быел 10нчы тапкыр хөрмәтлиләр. Бу мәҗлескә Татарстанның төрле районнарыннан хезмәт династиясе вәкилләре чакырыла. Нинди генә вазифада булсалар да, алар гаиләгә зур игътибар бирә. Сезнең тормыш юлы яшьләр өчен үрнәк, ди Рөстәм Миннеханов. Тату һәм сәламәт гаилә республикабызның зур байлыгы. Матур киләчәге. Гаиләдә бала хезмәт яратырга, уларны хөрмәт итәргә, туган җанлы булырга, гәрәфләрне сакларга өйрәнә. Барыгызга да матур һәм бәхетле тормыш телим. Һәр гаиләдә һәм тату булсын. Бик зур рәхмәт сезгә барыгызга. Түбән Камадан Фәрәддиновларга бүген Россиянең дәүләт бүләге ата-ана даны медале тапшырылды. Алар 4 бала тәрбияләп үстерә. Без бик рәхмәтлебез бу зур бүләккә. Гаиләнлек булса, дөньяның бар җирендә үзгәртеп була. Авырлыкларын да бергә кичеп була. Киләчәккә дә өметләр һәм үзең теләгән теләкләрне ирешеп була. Лениногорскидан Гыйльмуратовлар, Казаннан Әхмәдишиннар да шундый ук бүләккә лаек. Ә Яшел Үзәннән Елизаровлар Татарстанның ата-ана фидакарлыгы медаленә ия. Алар 13 бала үстерә. Чистайдан 10 бала тәрбияләүче Ермолаевларны да шулай хөрмәтләделәр. Захриевлар Минзәләдән, алар инде 1нче сыйныфтан бирле бергә. Икесе дә укытучылар нәселеннән гомуми хезмәт стажлары 1300 елга җыела. Бер һөнәрдә булуның да үз өстенлеге бар диләр. Бергә кайтабыз, бергә китәбез. Юлыбыз бер юлда инде безнең икебезнең дә. Без бер-беребезне ярты сүздән аңлыйбыз. Гаиләнең бит инде төп нигезе шул сабырлык, бер-берен аңлау, икән бер сүздә булу. Бүген Кремльдә 43 гаиләне хөрмәтләделәр. Араларында 50 елдан артык бергә торучылар бар. Уллары махсус хәрби операция зонасында булучыларга Рөстәм Миннеханов аерым рәхмәт сүзләрен җиткерде. Ел башыннан республикада 15 000 пар гаилә корган. Бу күрсәткеч буенча республика Идел буе федераль округында 1нче урында. Соңгы 15 елда 3 һәм аннан да күбрәк бала тәрбияләүче гаиләләр саны арткан. Бүгенге тантанага чакырылучыларның да күбесе шундый үрнәк гаиләләр иде. Гөлназ Сайфетдинова, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Башка темаларга күчәбез. Быел көзен ипигә бәя артырга мөмкин. Дөньядагы һәм илдәге икътисади вазгыять белән бәйле төстә ул кыйммәтләнәчәк дигән сүзләр таралды. Телеграм каналларда икмәк хакы 10%-ка күтәреләчәк дип язалар. Хәзер кибетләрдә ипи уртача 40 сум тора. Аны пешерүчеләр икмәк хакы арту ихтимал дип фаразласа, авыл хуҗалыгы министрлыгында моны исә киресенчә кире кактылар. Теманы Рания Абдрахманова дәвам итә. Сельский Киев
Казандагы икмәк сату кибетләренең берсе. Кеше күпләп ала торган сельский ипи 46, ак күмәч 50 сум тора. Әлегә монда бәяне арттырмаганнар. Әмма сатып алучылар кыйммәтләнү турындагы яңалыкны ишеткән инде. Я думаю, что это самые необходимые продукты, которые... Минемчә, ипи иң кирәкле әйбер көн саен ала торган. Хәзер бит пенсиядә хезмәт хакы да зур түгел, шуңа ул кыйммәтләнсә, өлкән яшьтәгеләргә кыенрак булыр дип саныйм. Хлебушка едим каждый день. Менә мин икмәкне бик яратам. Бәясе арту бер дә әйбәт түгел инде. Все в долларах. На базаре, магазине. Базарда да, кибеттә дә бәяләр долларга карап үзгәрә. Арта диләр. Пенсияне дә долларга карап санасыннар инде. 20 мең сумны коммуналь түләүләргә тотаргамы, ашарга җиткерергәме? Белгән юк. Здравствуйте, можно мне буханочку хлеба сельского и батончик? Монысы Казанның 3нче икмәк заводы сәүдә ноктасы. 650 граммлы сельский ипиедә күмәчтә 40 сум тора. Они так ежедневно повышаются. Бәяләр булай да ел сайын арта, җайлашырга тырышабыз инде, нәрсәнедер сатып алмыйбыз, яшелчәләрне бакчада күбрәк утыртырга туры килә. Ничек тә кыш чыгарбыз әле. Как-то проживем. Ничего особого в этом не вижу. Бәя арту ниндидер шаккаткыч хәл дип санамыйм, бар нәрсә кыйммәтләнә. Кай вакыт пенсиямдә артып куя шунда. Нишлисең инде, шулай яшисе дә яшисе. Сатучылар үзләре бәя арту турындагы мәгълүматны расламый. Кайбер кибеттә инде 2, кайсында ярты ел бер үк төрле бәя тора диләр. Бәяләрне соңгы тапкыр мартта күтәргәннәр иде, шуннан бирле арттырганнары юк. Ипиебез тәмле. Бигрәк тә чүпрәсезләрен яратып алалар. Көнгә 50шәр ак һәм кара ипи сатыла. Пока держится. Әмма белгечләр ипигә бәя арту турындагы сүзләрнең дөреслеккә туры килү ихтималы булуын әйтә. Пока там новое зерно не собрали, не обмололи, нет цифр по зерну, соответственно, по муке. Быелгы яңа уңышны җыю эшкәртү, аны итеп тарту чыгымнары нинди булыр? Моны әле төгәл әйтә алмыйбыз. Икенчедән, спекулянтлар да бар. Аларның гамәлләре дә икмәк хакында чагылырга мөмкин. Бөртеклеләр аз җыеп алынса, он бәясе күтәреләчәк. Без ипи пешерүчеләр аның хакын үз теләгебез белән арттырмыйбыз. Әйтик, икмәк әзерләү өчен кирәкле шикәр, маргарин бәясе арта икән, үзебезгә зыянга эшли алмыйбыз бит. Ипи бәясенә йогынты ясаучы сәбәпләр тагын бар дип белгечләр. Әйтик, бәя артуга ипине терә торган материалларның кыйммәтләнүе дә китерергә мөмкин. Моннан тыш, икмәкне заводлардан кибетләргә ташый торган машиналар, аларга хезмәт күрсәтү бәясе дә арта диләр. Әмма Россиянең һәм Татарстанның авыл хуҗалыгы министрлыкларында икмәккә бәя арту турындагы сүзләрне кире кагалар. Җәй кыры килүгә карамастан, быелгы уңыш начар түгел. Ипинең кыйммәтләнүе көтелми диләр. Әлегәнең 1 килосының бәясе 59 сум 41 тиен икәнлекне хәбәр иттеләр. Икмәк хакы буенча Татарстан Идел буе федераль округында 5нче урында тора. Бернинди предпосылкалар бәя артуга юк. Безнең бәйенкендә уборкага килгәндә менә уже 92% уборканы алып бетереп барабыз инде әйбәт. Үзебезгә җитәрлек, без үзебезнең зерналарны җыеп алабыз. Һәрбер әйбердә җитәрлек, халыкка да, терлекчелеккә ашатырга да зерна җитәрлек. Ел башыннан доллар курсы арту сәбәпле ипинең хакы кайбер сәүдә нокталарында 2%-ка кыйммәтләнгән. Ел ахырына кадәр икмәк бәясе арту көтелми дип ышандырдылар авыл хуҗалыгы министрлыгында. Рания Абдрахманова, Алмаз Зәдинов, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Гомерем минем моңлы бер җыр иде, үлемем дә яңгырар җыр булып. Бүген әлеге шигъри юлларның авторы герой шагыйрь Муса Җәлилне һәм аның сугышчан дусларын искә ала торган көн. 1944 елның 25 августында Берлинның Плютзензи төрмәсендә 11 кеше каһарман әдип һәм аның көрәштәш дуслары җәзалап үтерелгән. Җәлилчеләр арасында язучы Абдулла Алиш, Гайнан Кормаш, Фуат Булатов, Гариф Шабай, Абдулла Баттал кебек шәхесләр бар. Муса Җәлил иҗаты ватанпәрвәрлек, гаделлек, халкына мәхәббәт хисләре белән сугарылган. 100-гә якын шигъри тупланган мабит дәфтәрләрен ул үлеменә кадәр төрмәдәге дустына биреп калдыра. Бүген аларны искә алу митингында укыдылар. Егерме 25 август сәгать телләре көндезге 12-не күрсәтә. Ел сайын шушы вакытта Казанның нәкъ үзәгендә Муса Җәлил һәм аның көрәштәшләрен искә алалар. Бүген дә мәйдан тулы кеше иде. Маңгайында батыр яра эзе һәм билендә поход кайышы. Җәлилчеләр язган шигырьләр яңгырый, алар хөрмәтенә җырлар җырлана. Ел сайын бу чарага Мәскәүдән Муса Җәлилнең кызы кайта. Память это самое то, что главное, что в нас. Иң мөһиме, җәлилчеләр батырлыгы безнең күңелләрдә яши. Без бу урынга дистә еллар дәвамында киләбез, әмма сагыш басылмый. Шул ук вакытта монда яшьләрне күреп, күңел сөенә.
Җәлил турында мин күп нәрсә беләм. Как татар, я считаю, что должен знать о подвигах своего народа. Без Муса Җәлилне, 11 җәлилчене һәрвакыт исәп торырга тиеш, чөнки аларның кылган батырлыгы бу гасырларны тетрәндерерлек шундый батырлык һәм андый әйберләр бүтән булмасын иде. Гайнан Курмаш, Фуат Сейфелмөлеков, Абдулла Алиш, Фуат Булатов, Гариф Шабаев. Ел сайын бу көнне Муса Җәлил белән бергә аның 10 көрәштәшен дә искә алалар. Җәлилчеләрне фашистларга каршы яшерен эш алып баруда гаеплиләр һәм барсын бергә җәзалап үтерәләр. Бер туган Сөнкишевлар Абдулла Алишның апасының балалары. Быел аерым бер дулкынлану белән килгәннәр. Тиздән Абдулла Алишның тууына 125 ел. Her yılını kilebіз şunda az bulsa da iske alabız. Onların kabirleri gene de yok bit. Kabirleri gene de yok. Фәрит Батталов Абдулла Батталның туганы. Ул җәлилчеләргә карата игътибарны арттырырга, алар батырлыгы турында яшь буынга топшырып калдырырга кирәк ди. Әлбәттә горурланабыз. Алар турында кызганыч беркем әле дә тәфсилләп беркем әйтә алмый. Бүтән чыганак шул Рафаэль Мустафинның китабы. Изелгән җир изеннән. Шул бүтән нәрсә юк. Мин инде уйлыйм, менә бу безнең шәхесләребезне, күренекле шәхесләребезне татар дөньясында гына түгел, бөтен дөнья тарихында менә шушы батырларның ярты сәгать эчендә башларын киселгән бит инде, татарлар барысы да инде. Курыкмаганнар, кыю булганнар, аларның рухлары тыныч булсын иде. Аларны менә искә алу безнең бурычыбыз. Искә алу чарасы җәлилчеләрнең һәйкәлләре һәм истәлек такталарына чәчәкләр салу белән тәмамланды. Илгиз Шәкүров, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Герой шагыйрь һәм аның көрәштәшләрен бүген Мәскәүдә дә искә алдылар. Нәкъ көн үзәгендә федераль башкаланың Муса Җәлил исемендәге урамына милләттәшләребез җыелды. Монда шагыйрьнең һәйкәле урнашкан. Муса Җәлил фронтка Мәскәүдән китә, гаиләсе монда кала. Бүген һәйкәл янына килүчеләр арасында башкалада армия хезмәтен үтәүче Татарстан егетләре дә бар иде. Җәмәгатьчелек герой шагыйрьнең һәйкәле янында елга 2 тапкыр, аның туган көнендә һәм җәлилчеләр җәзалап үтерелгән көнне җыела. Рөстәм Миннеханов Расим Баксиковны Россия Федерациясы геройы исеменә лаек булуы белән котлады. Исегезгә төшерәбез, СВО зонасында әлегә егет җитәкләгән танк экипажы каршы якның 6 хәрби техникасын юк иткән иде. Бу югары дәүләт бүләге ватан алдындагы бурычыгызны батырларча, намус һәм илгә тугрылык белән башкаруыгызны дәлилли. Сез Казан танк училищесын тәмамлаган ил геройлары исемлеген тулыландырасыз. Сезгә сәламәтлек, алдагы хезмәтегездә зур уңышлар телим. Илебезгә ватанпәрвәр ул биргән әнигез Рәзия Гашим кызына рәхмәт белдерәм. Алеша экипажы батырлыгы Россия тарихына кирип калачак. Мондый команда ил горурлыгы һәм җиңүгә зур ышаныч уята диелгән Рөстәм Миннеханов телеграммасында. Татарстан халкы онлайн кибетләргә ешрак керә башлаган, шәһәрдә генә түгел, авылда да интернеттагы товарларны күпләп сатып алалар. Мобиль элемтәне яхшырту өчен база станцияләрен республикада ничек итеп арттырмакчы булалар. Бу хакта бүген Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз. Казандагы идея технопаркында Solers компаниясының җитештерүне яхшырту үзәге ачылды. Бүген аның эшчәнлеге белән Татарстан рәисе Рөстәм Миннехановны Россиянең сәнәгать һәм сәүдә министры урынбасары Альберт Каримовны таныштырдылар. Бердә IT-инженерлар эшли, автомобиль модельләрен арттыру һәм УАЗ машиналарын яңарту өчен заманча технологиялар уйлап табалар. Дизель двигательләрен, иминлек системаларын камилләштерәләр, пилотсыз идарә ителүче җайламалар өчен программалар язалар. Рөстәм Миннеханов видео Таша төрле шәһәрләрдәге хезмәткәрләр белән дә аралашты. И мы видим, какие изменения происходят у наших коллег, компании Solers. Здесь вот создан Центр продуктового развития компании. И мы сами убедились, что работа не просто организована. Идея технопарка резидентлары Татарстан рәисенә диагностика комплексы, лазер җайланмалар турында сөйләде, балавыз нигезендә ясалган экологик ошлама тәкъдим иттеләр. Шулай ук бу үзәктә Рөстәм Миннеханов пилотсыз идарә ителүче УАЗ Патриот автомобилен һәм заманча ашыгыч ярдәм машиналарын да карады. Ашламаны керткәчтә, шулай ук бу безнең үстерә торган продукцияның тәминә тоже бик яхшы тәэсир итә һәм башка минераль ашламалар белән чагыштырганда күпкә тәмлерәк уңыш алырга мөмкин.
Бүгін Галескар Камал театрында премьера тамашачыға Илгиз Зәйниев язған режиссер Айдар Жаббаров сахналаштырған «Ситса туй» спектаклін тақдим еттілер. Аны қарарға Дәулет Советі рейсі Фәрит Мөхәммәтшин хатыны Луиза Әкрем қызы белән килде. Спектакльдә гаилә мөнәсәбәтләре тасвирлана. Яшь парларның аерылышу проблемасы күтәрелә. 4 парның өйләнешкәннән соңгы 1 ел эчендәге Ситса туйларына кадәрге тормышы, аларның нинди сынаулар аша үтүе күрсәтелә. Монда тамашачылар яраткан җырларын да ишетә алды. Спектакль мюзикл итеп эшләнгән. Бүгін Татарстанның татар тұқымлы атлары Алтайға барып жетті. Бу хактагы яңалыкны республика рәисе үзенең социаль шилтәрендә дә урнаштырды. Исегезгә төшерәбез. 6 җайда Казан ипподромыннан 24 июльдә кузгалган иде. 35 көн юлда булдылар. Россиянең Башкортстан, Пермь, Свердловск, Төмән, Омск кебек 8 төбәгә аша уздылар. Аларның һәрберсендә тукталып, милләтебезнең затлы татар тұқымлы атлары турында сөйлиләр. Алтайда Татарстан җайдакларын милли сыйлар белән каршы алдылар. Тантанада безнең республиканың авыл хуҗалыгы министры Марат Жаббаров катнашты. Татар тұқымлы атларны Рөстәм Миннеханов кушуы буенча 2019 елда үрчетә башлыйлар. Хәзер Татарстанда алар 1000-гә якын. Республика вәкилләре Катун елгасы ярындагы Алтай Евразия йөрәге дигән хәтере билгесе янында кедр агачларында утыртты. Бу һәйкәлне 2006 елда Татарстанның беренче президенты Минтимер Шәймиевнең тугандаш Алтай халкына бүләге буларак урнаштырган булалар. Татарлары үзләре юл буенча бик чыдамлы. Погодага бирешмиләр. Суыкка да, истегә дә, кигән чекигәдән чыдамлы. Максатны үтәдек дип әйтәсе килә. Казан Алтай маршруты буенча бүген безнең атларыбыз, Алтай атыбыз килеп итте Алтай өлкәсенә. Татар пародасы атларының саклау мәсьәләсе, арттыру мәсьәләсе, киләчәккә дә бу пароданы селекция буенча киләчәктә дә шулай арттыру буенча планнар бар. Тапшырыбызны милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елына багышланган Әйдә Татарстан сәхифәсе белән дәвам итәбез. Бу юлы Мамадыш районына юл тотарбыз. Биредә җәй уртасында керәшеннәрнең Питрау бәйрәмен уздырдылар. Алар инде ширек гасыр дәвамында җире авылына җыелып күңел ача, ни өчен Питрау үтсә җәй бетте диләр. Дару үләннәрен нигә әлеге бәйрәмгә кадәр җыярга кирәк? Керәшеннәрнең йолалары белән Вероника Гайнетдинова таныштырыр. Җири авылының торлау аланы бу. Артистлар кунакларны керәшен бәйрәменең гореф-гадәтләре һәм йолалары белән таныштыру өчен тарихи сәяхәткә илтә. Мамадыш җирлегендә Питрауны инде 25 ел рәттән уздыралар. Борынгы заманнан ул җәйге кояш торгынлыгына туры килгән. Керәшеннәр яхшы уңыш юрап, җырлар башкарганнар. Бу бәйрәм 12 июльдә апостол Петр белән Павелны искә алу көнендә билгеләп үтелә. Аны Петр көне дип тә атыйлар. Шуннан чыгып Петрау дип йөртә башлаганнар да. Тантанага алдан ук әзерләнәләр. Ураза тоталар, иләрен җыештыралар, тәм-тым пешерәләр. Бик зур милли бәйрәмебез. Бу бәйрәмне без бигрәк тә аеруча яратабыз. Чөнки ул безнең керәшеннәрнең иң яраткан бәйрәмнәренең берсе. Без Петрау бәйрәмен бик көтеп алабыз. Ул көнне без тәмле әйберләр, тәмле ризыклар пешерәбез. Күбесенчә бәлешләр, коймаклар, пирамәчләр пешерергә тырышабыз. Төрле уеннар уйныйбыз. Мәсәлән, түгәрәк уен уйныйбыз. Сабантуй, каравон, уяв һәм башка бәйрәмнәрдән аермалы буларак Питрауда күңел ачу иртән түгел, ә көннең икенче яртысында башлана һәм төнгә кадәр дәвам итә. Питрау үтте, җәй бетте диләр. Ул җәйнең кыл уртасы. Бәйрәм көнендәге һава торышында күзәтеп баралар. Аңарга таянып форазлар ясыйлар. Әгәр Питрауда кыры булса, җәйнең калган көннәре киләчәк. Яңгыр көненә 3 тапкыр яуса, бик мул, 2 тапкыр гына булса, яхшы уңыш көтелә. Питраудан соң үсемлекләрнең шифасы кими башлый. Шуңа да аларны әлеге бәйрәмгә кадәр җыеп киптерергә кирәк ди керәшеннәр. Алар әйтүенчә, Питрау көнне ясалган төнәтмәләр барлык авырулардан дәвалый. Бу көнне әзерләнгән мунчасы беркесе дә аеруча файдалы диләр. Әлеге бәйрәмдә иртән кызлар кыр чәчәкләре җыеп тә кыя үргәннәр. Ромашка, гөлбадран, тукранбаш, мең яфрак, кыңгырау кебек 12 төрле үләннән. Төрле болыннардан җыелган 12 чәчәк, 12 егет булсын, үз насыйп ярым мине эзләп тапсын дигән сүзләрне әйтеп бәхет юраганнар. Кыр чәчәкләреннән, полевой чәчәкләрдән ясый торган булганнар, тәкияне. Һәм алар шунда оланнарда
Бірге қызлар жиылып, егетлер білен ушақлар оша секеріп ойны тұрған болғандар енді. Петровны мәхәббәт бәйрәме дип атыйлар. Элекелектән анда үзеңә пар табу йоласы булган. Петровда кәләш сайылар, Покров бәйрәмендә туй үткәрәләр дигән әйтем бар. Бу гадәт бүгендә саклана һәм заманлаштырыла. Егет кызларны махсус мәйданчыкта Димче Аграфена таныштыра. Аның әбисе дә яшьләрне калыштырган. Әүвәл Димче нәсел нәсәбен өйрәнгән, нәселендә авырулар юкмы, яман эшләр эшләгән, үз-үзенә кул салган кешеләр юкмы, бөтенесен өйрәнгәннән соң гына кызга җаучы булып килгән. Шулай ук ул кыз ягының да нәселен ыруын тикшергән. Шушыларны күздә тотып кына Димчеләр үз эшләрен башкаргандар. Шуңа күрә семьяларда нык булган, аерылулар да булмаган. Бәйрәмнең төп бизәге Керәшен фольклор ансамбльләре фестивале. Мамадыш районына бөтен Татарстаннан һәм Россиянең төрле төбәкләреннән иң яхшы 50 коллектив җыела. Алар милли җырларны кадерләп саклап, буыннан-буынга тапшыручылар. Элегелектән халык җыены булган, Петров җыены булган. Менә күрәсез, менә бу традициянең яңартылуы, менә шу җыен. И безнең культураның киләчәк буынга бирелүе ул иң кирәкле әйбер дип уйлыйм. Менә безнең халык педагогикасының бер иң кирәкле тармагы. Петровдан соң табигать көзгә әзерләнә башлый. Урманда кошлар да сайрамый дип әйтәләр. Бәйрәм үзе төне буе дәвам итә һәм таң атканда тәмамлана. Мамадыш районыннан Вероника Хайнетдинова, Ленар Хуҗахмәтов, Яңа Гасыр каналы. Җомга хәбәрләре шундый булды. Хәзер һава торышы фаразы. Бүген аның белән сезне Хайрат Шамс таныштырыр. Сау сәламәт булыгыз. Исәнмесез? Сезнең белән мин Хайрат Шамс. Данил Мастерда үзегез теләгән корпуслы җиһазны эшләтү җәй көн арзанрак. Лето промокодын әйтегез һәм индивидуаль заказга 20% ташлама алыгыз. Казандагы 2-167-166 телефоны буенча хәзер үк шалтыратыгыз. Татарстанда киләсе тәүлектә барлык районнарда болытлы һава торышы урнашачак. Яндекс сервисы мәгълүматлары буенча Бөгелмә, Баулы, Азнакайда киләсе төндә температура 7 градуска кадәр төшәчәк. Көндез 15-16 градус җылы була. Шаллы, Түбән Кама, Алабугада көндез болытлы һәм куры һава. Төнлә +9 градус, көндез 16 градус җылы. Әгәр Җеминзилевск, Актанышта да болытлы, әмма яңгырлар көтелми. Төнлә +8 градуска кадәр, көндез якынча 16 градус җылы. Арча, Кукмара һәм Балташ районнарында явым-төшем көтелми. Болытлы булачак, төнлә температура +8 градус тирәсе, көндез 16 градус җылы. Болгар, Шүпрәле, Буада төнлә башка районнарга караганда җылырак, 9 градуска кадәр, ә көндез +17 градуска якын. Әлмәт, Чистай, Мамадышта да төнлә җылырак, +8 градус тирәсе, көндез 16 градус җылы. Аверс банкы шәхси затларга һәм корпоратив клиентларга банк хезмәтенең барлык төрен күрсәтә. Бизнес өчен банк расчет касса хезмәте, кредит, банк гарантияләре һәм акчаларны эффектлы куллану алымнарын тәкъдим итә. Lilians – это красивая, качественная, а главное удобная одежда для дома и отдыха. Чтобы продлить лето, до 31 октября мы запустили акцию. Скидка 30% на весь летний товар. Ждем вас по адресам ТЦ Паркхаус 1 этаж, ТЦ Южный 2 этаж. Lilians Казан тегү фабрикасы. Яш, динамикалы үсештәге компания. Җитештерүне киңәйтү һәм яңалык кертү заман белән бергә атларга зур илебезнең бөтен төбәкләрендәге клиентларның ихтыяҗларын канәгатьләндерергә мөмкинлек бирә. Казанда температура төшә, болытлы, әмма явым-төшемсез булачак. Төнлә якынча +11 градус, көндез нибары 16 градус кына җылы. Төньяк көнбатыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы 753 мм. Һаваның дымлылыгы 60%. Җирнең магнит кыры тыныч. Акташ Инвестстрой махсуслашкан төзүче компаниясе Урта Кабан күле ярында Алтын яр торак комплексы тәкъдим итә.
Жентекләп уйланылган планировка һәм ландшафт дизайны белән төзелгән ишек аллары. Августта фатир алышларга 700 меңгә кадәр ташлама бүлеккә. 216 68 68. Как в сказке «Озеро у дома». Зеленый сказочный бульвар. Моя мечта – не оторваться. Хочу квартиру в Алтын-Яр. Покупая квартиру сейчас, получаете скидку до 700 тысяч рублей. 216 68 68.